Мәхәббәт хискә карый, яратуның гөнаһы юк, кайчан сөйсәң дә ярый. Мәхәббәт ул сайлап тормый, улысында яшенәдә. Мәхәббәт ул һәр гашыйкның, һәр кемнең үзе яшенәдә. Мәхәббәт ул һәр гашыйкның, һәр кемнең үзе яшенәдә. Карамый ул куатлыгына, карамый яшьлегенә. Мәхәббәтнең яше булмый, була күз яше генә. Мәхәббәт ул сайлап тормый, улысында яшенәдә. Мәхәббәт ул һәр гашыйкның, һәр кемнең үзе яшенәдә. Мәхәббәт ул һәр гашыйкның, һәр кемнең үзе яшенәдә. Мәхәббәт сиңа ничә тулса да, килә бит ул, килә барыбер, килә кайчан булса да. Мәхәббәт ул сайлап тормый, улысында яшенәдә. Мәхәббәт ул һәр гашыйкның, һәр кемнең үзе яшенәдә. Мәхәббәт ул һәр гашыйкның, һәр кемнең үзе яшенәдә. Мәхәббәт ул сайлап тормый, улысында яшенәдә. Мәхәббәт ул һәр гашыйкның, һәр кемнең үзе яшенәдә. Мәхәббәт ул һәр гашыйкның, һәр кемнең үзе яшенәдә. Мәхәббәт ул һәр гашыйкның, һәр кемнең үзе яшенәдә. Һәр кемнең үзе яшенәдә.